Беренче өлеш Пәйгамбәребезнең шәхси сыйфатлары һәм кешеләр өчен кулланмасы. Пәйгамбәрнең шәхси сыйфатлары. Аның нәселе. Ул, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламы булсын, Мухаммад ибн Габдуллаһ, ибн Габдул-Мутталиб, ибн Хашим, ибн Абд-Манаф, ибн Кусай, ибн Килаб, ибн Мурра, ибн Каъб, ибн Луай, ибн Галиб, ибн Фихр, ибн Малик, ибн Надр, ибн Кинан, ибн Хузайма, ибн Мудрика, ибн Ильяс, ибн Мудар, ибн Низар, ибн Магад, ибн Атнан. Атнан Ибраһим пәйгамбәрнең корбан итеп китерелергә тиешле улы Исмәгыйль тукымыннан. Гомумән, аның нәселе барлык кешеләр нәселләре арасыннан да иң яхшысы. Римлыларның патшасы Иракли Абу Суфьянга әйткән сүзләрен бәян иткән хадистә дә шулай дип әйтелә. Мин синнән аның нәселе турында сорадым, һәм син миңа ул затлы нәселдән дип җавап кайтардың. Аңа кадәр килгән барлык пәйгамбәрләр дә затлы нәселдәндер. Пәйгамбәрнең Аллаһ тарафыннан сайлап алынуы. Аллаһның илчесе, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламы булсын, булай дип әйтте: Чынлыкта, Аллаһ Исмәгыйль тукымыннан булган Кинан нәселен, шуннан соң Кинан нәселеннән Корайыш кабиләсен, Корайышлардан исә Хашим нәселен, Хашим нәселеннән мине сайлап алды.